и заслуженная артистка Российской Федерации и Республики Татарстан Найля Фатехова. Встречаем! Исәнмесез, кадерле дуслар, бәйрәм белән! Без бүтән күңелебез белән шатланабыз шушы бәйрәмгә, безнең Малаховкада. Горурланабыз татарларыбыз өчен. Без татарлар, Назифә Каримова сүзләре киемне үзебез яздык. Без татарлар, әйдәгез бергәләп җырлыйк әле! Туган илне сагынганда үзгә төшә сарман җыры күңелләргә якты бирә күңелләргә иңә җылы уртак булсын бергә булсын шатлыклары юлы бары без татарлар Идел йортның С праздником всех, и мы очень рады, что сегодня здесь собрались наши все братские тюркские народы и другие национальности, но мы не забываем, что мы татары-мусульмане, и скоро мы ждем священный месяц Рамадан. В честь него мы хотим заранее вас поздравить с наступающим месяцем и исполнить песню, которая называется «Изге Рамазан» на слова Назифы Каримовой. Nurlandır, kalplerimi baklandır.
o zaman